О, исәнмесез? Таныш булыйк, Инвестфига банк Рүстәм. Исәмсез Илгиз, продюсер. Мин корреспондент чайоннан. Әйе, Казангадыр бит. Казанга. Утырышык. Мондый әфәнделәр белән Казанга кайту үзе бер. Ну так, Вагонлашып бит, ә? Evet. VIP. Әйе. Казангадыр бит. Монсы Казанга, монсы кая бара торгандыр? Форточканы ачыгыз, пожалуйста. Бу урындык сезнеке генә шулай селкенәме ул? Шулайдыр, минем билет 300-лы. Кемнәр белән туры килмәй, юлда Әйтмәгез дә инде. Командиров? Командировка. Да. Эшләр күп инде хәзер. Суда йөрү. Алло. Тыңлыйм, шеф. Әйе, Казанга кайтып киләм. Шудик фотографиясе. Юк, кызганычка тапмадым. Бер генә секунд, шеф. Ага. ММС белән җибәрдем, шеф. Кабул итеп алдыгызмы? Шаяның беренче битенә? Ага, хушыгыз, рәхмәт. Дуслар, Соня Эриксон, күреп торасыз, ручка, фотоаппарат һәм телефон. Совмещенный инде. Әлбәттә, Сезнең кебек профессиядә кешеләргә кирәк инде мондай бер. Әлбәттә, егетләр, менә күрәсезме? Аяк түгел бу, карта миры. Гафу итегез. Алло? Да? Сен әйттем бит инде, bütün акцияларын сатып җибәрегез дип. Всё банкрот, әйе. Кайым айлаша җибәрәм. Давай кабул итегез. Китте. Nokia егетләр. Сәгать һәм телефон. Титановый корпус. Бик кыйбатлыдыр инде, әйме? Отдел бүләк итте. Бүләк булгач ярый. Әйбәтләп күрсәтегез дә, салам секретарь аркылы күренмәй. Менә. Ага, әйбәт икән. У вас новое сообщение. Инде акустика. Гафу итегез, сообщение килде. Алло, хәзер мин сезгә бер музыка җибәрәм, концертны шул музыка белән башлар. Аңладыгызмы? Кабул итегез. Концерт өчен бер дигән музыка. Кабул итегезме? Samsung иптәшләр. Брелок һәм телефон, ягъни мини телефон. Бик портативный гына үзе. Каян мондый алдыгыз? Сан кибеттән алдым, кайналасың инде тагын, Бу бүрекне җәй көндә киеп йөрмәсәң ярамыйдыр инде, әйме? Нормально киенеп була. Җегетләр, факс! Сыер бозаулаган чорту.